Менә бүген без Казанның Ширек күлендә, Шундый урында кояшлы көнне Радик Юлъякшин белән яздырылган Яныңа агылам дигән җырыбызга клип төшерергә булдык. Менә шунда инде флеш моб үткәрәбез. Ник Казанда дисәгез, безгә инде без Казанга сагынып киләбез. Казанны яратабыз. Менә бу паркта мин булганымда юк иде. Бүген үземә шушы паркны ачтым, бик матур. Бераз инде ремонт кирәктер. Улса алда дип уйлыйм. Менә бу елларда бик тә үзгәрде. Искиткеч. Казанны инде сыкланып туймаслык бик зур шәһәргә әйләнде ул. Чыннан да, монда без ял итәргә дә шатланып киләбез. Дусларыбызга да, кунакка да, эшкә дә, эшләргә дә бик шатланып киләбез. Бик матур Казан бүгенге көндә. Ни өчен Казанда төшерергә булдык? Чөнки без һәрбер калаларда клиплар төшерәбез. Ул инде яңарак кына төшергән, ул Уфада булды. Хәзер инде Казанда, кайдадыр Мәскәүдә төшердек. Казанда бер дә төшергәнем булмагач, бүген именно Казан.